Сәмит Жауит тапшыруын қараушы яратқан тамашашыларымызды зәңгәр экраннар қаршыда көруімізге шексіз шатмыз. Хәлләрігіз düşек, не хәлләрдә яшап ятасыз? Яшәргә акчаларыгыз җитәме, бурычларыгызны түләп бетердегезме, кредитларыгыз юкмы, кибеткә чыгып җаныгызга теләгән әйберне сатып ала аласызмы? Дөрес булса, кризис бетәчәк диләр. Жанасызмы юкмы? Бетәр Алла биргән булса, ана бер хатын да бит иренә әйтә икән, каралы. Финанс хәлебез шул кадәр яхшырды, шушы күлмәгемне идән чүпрәге ясасам ярыймы дигәч, ире, ярый. Бары тик швабыр өчен тишек кенә ясый күрмә, пока дип әйтә. Достар, кризислар килә дә китә, әмма дә ләкин Ходай Тәгалә барчабызга исәнлек, саулык, сәламәтлек, сабырлык бирсен. Хөрмәтле дуслар, хөрмәтле кунакларыбыз, капка төбенә кунакларыбыз чакырырга вакыт җиткәндер. Алкышлап каршы алабыз. Беренче кунагыбыз виртуоз гармунчыларыбызның берсе, талантлы егет, шәп егет, Болгар радиосының иртәнге чәй тапшырын алып баручы, алып кайтучы гармунчыбыз, Татар моңы конкурсы лауреаты Илмир Ямалов. Аса! Айны кәшір рахмет! Алейкум! Бәрәсін гармунда уйнап шыққаш, кәйіфлер көтәріліп бите инде. Шынан да тамашашыларыбыз да шул кадәр иренде. Шушы капка төбенә кунакларны чакыру гармунның астында булуынамы? Әмма ләкин җәмәгать, гармунсыз яшәп булмый? Юк, Илмир, булмый. Дөресме? Килешәсеңме? Булмый. Гармун һәр вакыт янда булсын, һәр кунакны гармун уйнап каршылый әле. Киләле монда. Җәмәгать, хөрмәтле дуслар, хөрмәтле тамашачыларыбыз, капка төбенең көтеп алган кунагы, талантлы егет, Салават театрында инде ничә еллар хезмәт куючы юморист, пародия ustaсы, якын достым Таһир Гайнуллин. Bu kadar tekmeşata iken diye bilmiyorum. Min seni hele bulay çıkan artist yok ya. Tağın bir tapırık alkışlama alayım. Rehmet. Anladınız? Aferin. Kilesi konağımız. Hemen tanış tamaşaçılarımıza her vakitte da ekranlar aşağı kurganınız var. Tuylarda, jubililerde kurganınız var. Talantlı yigit, şovmen. Helal tuylarda şunday itip, motor itip ütkere atırgan yigitlerimizden birisi Gabil Nur. Hop hop asıl. Hop hop hop. Bilesi kirip parayı böyle. Oy. Hadi bırak. Bikşat kuruşumuzga. Manın kebek kılanma taralasın. Zapşeslerin big defitsit. Kımkıyla уже. Kımkıyla? Bunda yok. Bunda hani siptik indi bize de palı. Dostlar. Yigitler, oturыңыз, otur. Koya, canınız dili, koya oturasınız kile. Mine bit, şunday iteğetler, şunday kuraklar, gibi basıp buna turalar. Cemaat, eli basıp turasınız, biyisiniz, jırlasınız, süylesiniz, eli kemik kursetegisiniz alda. Şuna kadar oturup rehatlar, yol itemiz. Endi mezeklerine koşulup gidersiniz. Kilesi konağımız. No, bu şahıs turunda cemaat kuplep, tefsillep, uzaklap, saatler boyuna süylep durup. Bula emmedelekin bir güne söz bilen iten talantlı jurnalist, yazışı, Үткен тілі, әші тілі журналистлардың бірсі Искәндәр Сиражи. Мен бейіп тұрмайым лавағат. Мен бейіп тұрмайым де, әмі. Искәндәр, сен нешік шықсаңда келіш, ә? Ярар. Да. Менің башта қырсақ шығаннар өзім. Yok, sen шошылай бассаңаны көрінмей. Бұлай басма. Шошылай тұрсаң, тамашашыларға. Олайса мен бұлай ғына айттырып, ғына отырайым әйімі, шошында ғына. Сиражине тіп башына отырттым деп сілерсің. Отырбайтыр, сен көз отырғансың. Сың 120 кил... Ай, дизақ түгіл, ел ярым ғына. 120 кило ме? 125 килоны көтеріп та тұрасы бар. Меннен бет сен 5 килоға ауырақ екен. Қоралы, мен тігі бір күнні шулай глава білән, менің бір глава білән ұшыраштық та. Қоралы, сен неше килоды? Мен айтам 130. Қоралы, Тимофей де сенен зоррақ көріне. Аның бітті, ол дейін еректі, тігі сенен зоррақ та көріне де. Ауыл 120 гіне де. Сың мен айтам, Геннадия көреш. Тимофей бет ғап-ға де ауыл мұжығы. Әмен журналист, менің іште бұқ көп. Evet, ilk ahiret sırışkanlarda bir seyit eyken, Koral ahiret keyim, bigirek yabık kansın. Yok, min eli simirdim, utken del kursam, min seni şaklıydım diye beytedi.
Битне генә булган. Но, менә теге симердең дип сөйлисең, әйме, симезлек турында сөйлисең. Мен әле күптән түгел генә авылга кайткан идем. Мен Ташлык авылга Биектау районының Хаҗар малае кайткан, тазарып, матурайып киткән дигән булалар. Матурсын. Ул шавыган Искәндәр Сиражи. Басып каршылык. Шунда бу ханымны басып каршы алмасам мөмкин түгел. Сез утырып торыгыз җәмәгать. Алкышларыгызны әзерләп торыгыз. Талантлы кызыбыз. Шунда җыр өлкәсендә дә һәм инде бик күп кенә тыйынлы каналында барган, шундый матур кино сериалларда төшеп тамашачыларның ихтирамын яулаган талантлы артистка, талантлы җырчы Асылъяр! Уйда! Мындан да зур шатлык, мындан да зур куаныч. Рәхмәт. Асылъяр, мында утыр. Дәгәрем, утыр. Менә никадәр хөрмәт, күрәсеңме? Мин Илмир белән генә мин әйтәм, басып каршы алабыз сине дигәнем, җегетләр шул кадәр хөрмәт итә. Джентльменнарча, ир-егетләрчә, хатын кызы җәмәгать бездә каршы алу бар, басып, аяк үрә басып. Шулай бит. Бу хөрмәт, бу артисткаларга карата хөрмәт, сезгә карата хөрмәт. Шуңа күрә, дуслар, кунакларыбыз җыелып бетте. Әмма дә ләкин капка төбенең иң шәп җире шул. Мәзәк сөйләшеп, рәхәтләнеп, күңеләшеп, гайбәт сөйләшеп. Илгелектән авылда, менә журналист буларак Искәндәр, син беләсең, сезнең Әйтнә районында да андый хәл булгандыр, ул бөтен җирдә дә бар, Лаешта да бар. Биектауда да. Шуңа күрә капка төбенә җыелышкач, авылның бөтен хәбәре шунда. Кем генә үтеп китсә дә, аның инәсеннән җибенә чаклы тикшереп карау бар. Һәм инде иң беренче хәбәр авылда көтүне куалар да, һәм инде авыл башындагы иң теге очтагы йорттагы булган хәл авылның бу башына килеп ирешә. Дөресме? Шуңа күрә рәхәтләнеп авыл тормышы турында гайбәт сөйләшеп, яңалыклар сөйләшеп, күңеләшеп алабыз. Капка төбе шуның өчен. Тормыш үзе ул шундый кызык хәлләрдән, кызык мизгилләрдән тора. Шуңа күрә бит теге әйтәләр бит. Анекдот, бу анекдот түгел. Әмма дә ләкин анекдот та ул тормыштан алынган кызык хәлләр. Безнең халык шул кадәр рәхәт, шул кадәр күңелле яшәргә күнеккән, җырлаган, уйнаган, көлгән. Һәм инде җәмәгать әйтәсе килгән сүзен, әгәр дә аның дошманы белән шундый бер конфликтка кирсә, ул җәмәгать такмак белән булса да җавап кайтарган, я булмаса сабан туйларында үзен мәйдан уртасына, шушы көндәше белән, күршесе белән, ачулашкан күршесе белән мәйдан уртасына чыгып, я бил алышкан, я капчык сугышкан, шулаймы? Килешәсезме? Шуңа күрә җәмәгать рәхәтләре бер яшьлекне искә төшереп, капка төбендә сөйләшеп, хәтләшеп утырыйк әле. Таһир, син дә башлыйк әле. Сабантуй дигәннән 2 ел табын азат минем әтине котлап киттеләр бит. Нәрсә белән? Конверт бирделәр. Бөтен туганнар шатланып кайттылар инде. Сабантуйдан мендек, хәзер бергәләшеп утырып, теге конвертны әти ачып җибәрде дә, конвертта язылган. Пакага колхозның акчасы юк, булгаш биребез дигәннәр. Менә 3 ел үтте, һаман көтәбез әле, бу ел тагы Сабантуй җитә, Алла бирсә. Колхозның акчасы бармы соң? Кем белгән аны? Таһир, ул конверт темасы, җәмәгать, менә ни өчен әйтәм, безнең халык бит инде гомер буена, менә сез кунак, сез бүген капка төбенә көтеп алынган Кәбир Җәүитнең кунаклары. Ул татар халкының бик шәп бер шундый ягы бар. Ул кунак чакырырга ярата. Кунак сыйларга ярата. Ул бит татар кунак чакырганда да җәмәгать теге бер чәшке шәй белән генә түгел, чит илләрдә теге швед столы өстәл ясап куялар бит. Анда ашы киләсең, карасың, алар чит ил кунаклары бер бокал шампан шәрабы белән бер теге килки балыгы куйган бутербродны көне буена шунда күтәреп җыйлар алар, әйме? Әле хуҗага шундый рәхмәт, шул кадәр әзерләнгәнсең дип кайтып китәләр. Безнең татарның 7 төрле салат, әле 8-нчегә кишер салаты булмаса, үткәләп кайтып китә. Кишер салаты да юк иде. Шуңа күрә инде конверт дигәндә, менә җәмәгать хәтерисезгә илекке вакытларда шын теләкләр, шын йөрәктән әйтелгән теләкләр була торган. Менә туйга барсаң, хәзер туйга барганда конверт дигәннән, кибеткә кереп, әзер теге шигырь язылган конверт сатып алалар. Шуңа аңгыраша 1000 тәңкә акчаны кыстыралар. Шулаймы? Әле 2000 тәңкә кыстырса, шундагы шигырьне да укый алмый, ишен тырный теге.
Әтиңе конверт бергенler үмітті юғалтырға ярамы, үмітсіз шайтаңырақ. Екінші жылға сабан той болса, бәлки болар. Әтің 60 яш толды, пенсияға шықты. Ату конверт қына енді. Истәлік етіп сақласын. Менә бу тапшыру шыққаннан соң, эфирға шыққаннан соң колхоз рәисе бирәчәк. Кайсы район, кайсы авыл? Колхоз таралды шул инде. Инвестор бурышлы булып калган. Инвестор бурышлы булып Әтиң исәнме? Аллаға шөкер. Ярар, акчашысың. Юрий болса да колхоз берген иди бірер конвертқа сал да, колхоздың исемен жазып, таралған колхоз рәисе исемен. Қайтарып бересің. Хәзер анда фермерлардыр инде. Шулай ни теге сыер от сыерга зарланады. Каралы дип әйтәди. Минем хуҗа фермер име, көн-төн эшләтә, эшкә дә җигә, басуда сукалата, бакчада йырдыра. Каралы дип әйтәди сыер. Син алай казаплагачтын. Неге хайваннарны яклау комитетына язып каралы дип әйтәди. Яза белгәнне дә белсә, әле ул миңа бухгалтериясында тапшырачак дип әйтте дә. Шуның шикелле. Неге алайса без теге конверт тирәсендә күп бутала башладык бит. Я, конверт сүз неге уңайыннан гына. Шуңа күрә аның әтисе гомер буена хәзер шул буш конвертны тотып, эйме шуның качан ишенә салдырын көтеп тора. Шуңа күрә тырышсандырыр өчен генә. Миңа язып җибәрегез үзем хәлтән. Тутырыбрак бирәм. Мин инде шоумен дидем. Әйме, әмма ләкин тамада дигәнгә дә үпкәләмиләр. Хәзер инде күп артистлар шөгыльне әйләнеп китте, чөнки эшнең аның бит инде гаебе уяты юк. Шуңа күрә. Ой, вообще шундый рәхәт. Балдамайда yüzәбез, ашыйбыз, ишәбез, акча биреп җибәрәләр, вообще рәхәт. Сине тамада булып эшләдем мәллә. Юк, мин үземә карап куйдым. Мин булай тамада да түгел, инде үзем әйтәм булай. Асыл яр син тамадалыкка күш өйрәтәм бит сиңарга. Юк, асыл ярны без Bir мәзәк. Менә шушы бик күп юбилейлар, туйлар алып барасың, аның шуты шамасы юк шунда. Шулар вакытында булган бер кәмит искә төшсә, Синең ишек алдына килгәндә бер ата-ананы күрдем. Сабан туйлар вакытында йыгы башланды. Бүген йыгы. Беләсезме, берсенең йыгы. Бүген укытучы кергән дә әйткән. Балалар, калькуляторыгыз бармы? Бар. Менделеев таблицасы бармы? Бар дип шатланганнар. Ярар бик әйбәт. Хәзер крепостное право юк ителү турында инша язабыз дигән. Менә шул имтиханны шулай итеп алган. Йыгы дигәннән. Гамил, йыгы дигәннән ул бердәм дәүләт имтиханы дип инде, БДИ дип атала бит инде. Теге бер малай сорый икән әтисеннән, әти, нәрсә ул филиал? Улым, синең гаршогың бармы? Бар, менә бу унитазның филиалы. Әни, без быел ялга барабызмы? Юк. Быел без ялга бармыйбыз, без 2нче елга барабыз. Быел ялга синең репетиторларың бара дип әйтәди. Бердәм дәүләт имтиханы, репетиторларсыз булмый. Шуңа зур итеп рәхмәт. Менә мәзәк дигәннән. Әнә тагын бар тагын. Мәзәк йыгы бирәме син юкмы? Безнең заманда юк ул. Рәхәт. Экзамен, имтихан юк имени. Имтихан бар, йыгы юк. Шпаргалка белән биреп буладыр я. Ха, кругом камера. Имтихан, син нәрсәләрдән имтихан бирдең? Син ничәлегә укыйдың? Таһир әйт әле, дөресен генә. Менә белик әле. 3тә 4 инде, икесе дә бар. Икесе дә билгеле бит. Монсы булмаса инде ул укучы буламын, шуңа күрә. Беләсезме нәрсә дигән? Бер әйткән, икеле куеп сез мине кимсетәсез дигән. Кимсетмим бит, икедән башканы куя алмыйм, берле куяр идем сиңарга, аңладыңмы? Ну, җәмәгать, менә артисткалар янына якын килә башласам, хатын-кызлар янына, чыннан да борчыла башлый. Мин әйтәм, мәзәк кенә сөйләтмәсәләр ярар. Инде теге алар бит күнеккәндәр, елмаеп кына утырырга, әйбәт тыңлап кына утырырга. Ну, асыл ян, сорау бирмичә булдыра алмыйм. Нәрсә белән шөгыльләнәсең? Ниләр җимерәсең? Кайсы якларда җырлыйсыңмы, биисеңме, гастрольләрдәнме, укытасыңмы? Хәзер бит бөтенсә укыта. Мин үзем укытам да, ләкин әлеге вакытта мин декрет ялында саналам. Икенчегә? Икенчесе 2 яшь булды инде, Аллага шөкер. Беренчесе малай? Малай. Икенчесе? Кыз. Заказ? Комплект. Аллага шөкер. Аллага шөкер. Безнең 2 малай, бер атадан 2 төрле бала булмай. Миндә эш кыз тугач рәттән эш кыз тугач миндә шулай дип бирә идем аны. Аннары рәттән 2 малай киткәннән соң мин әйтәм, була икән дидем. Аллага шөкер, исән сау булсын. 5 бала атасы бит бу, җәмәгать. Как минимум. Искәндәр, син тагын нәрсә эшли беләсең? Кул белән бер нәрсә дә эшли белмим. Эш кенә куша күрмәгез, кул белән эшләргә генә. Бер
ир белән хатыннан сорыйлар икән дә, хатыны бала көтә икән дә, нәрсә көтәсез, малаймы, кызмы дигәч, юк, хөкүмәт бирәсе 480 меңне көтәбез бит. Юк, японнар Россиягә килгәннәр. Японнар Россиягә килгәннәр дә затканда безнекеләр әйтәләр ди. Карале сезгә безнең илдә нәрсәләр ошады? Эй, балаларыгыз бик матурсызның дип әйтәде японнар. Ну, тагын нәрсәләр ошады? Ну, шәп инде балаларыгыз. Ну, тагын нәрсәләр ошады соң инде шәп балаларыгыз. Ну, башка бер ошамадымы ни? Ә менә кул белән ясаган әйберләрегез бик искитәрлек түгел шул дип әйтте. Бик рәхмәт дуслар. Киләсе рубрика алкышларыгызны жәлләмәгез. Һәм инде тамашачыларыбыз да көтеп тора торган кем булыр икән бүген кунаклар арасында? Һәм инде Аллага шөкер табылды рубрикасының кунагы Татарстанның халык артисты, Арча егете Фердинанд Фәтхи. Нәрсә? Шуты Мари биеп кирде әле. Арча Марига якынрак. Шуңа күрәдер дип уйлыйм шул. Бездән 6 километр гына Шурабаш дигән авыл бар. Марилар, татарлар белән яшиләр, бик матур. Бу талып беттегез инде. Кемнең ни милләт икән дип. Бала иткәч сразу мин әйтәм, син доклад ясыйсыз дип торам. Татарстанның халык артисты, Багран войсканың ефрейторы Фердинанд Фәтхи, син армияда булдыңмы? Юк. Юкмы? Син дә Фирзар Муртазин кебек армияда булдыңмы? Булдым. Кайда хезмәт иттең? Казакстанда су асты кимәсендә. Аллага шөкер табылды. Ну, тамашачылар минем белән килешер, килгән кунакларыбыз да бәхәскә кермәс. Син югалмадың, син җырлыйсың. Син бүгенге көндә Казан филармониясендә эшлисең, инде ничә ел? Бөтенесе бергә 45 ел. Казан милли мәдәният үзәгендә 10 елдан артык Казан шәһәр филармониясе. Филармониясендә. Шуңа күрә әйтәм, чөнки мин әле хәтерлим, моннан бер 25 еллар бардыр инде сезнең авылга концерт белән баргач, хәтерлисең икән, синең әниң анда ул вакытта мәдәният йортында хуҗа, директор иде булый. Хәтерләсәм, концерттан соң сезгә чәй эчәргә кунакка барган. Син шунда матур итеп йөгереп биреп, һәм инде ул вакытта син әле мин дә җырлыйм дип кенә әйткән идең, монда 25 ел элек. Ә менә язмыш җәмәгать, тормыш бу инде тормыш кануны. Һәм инде бүгенге көндә сезнең каршыгызда безнең көтеп алынган кунагыбыз Татарстанның халык артисты Фердинанд Фәтхи. Халык артисты дип бик катын иттең бит. Анда уже Брежнев кыяфәтендә генә. Әле мин азрак булайрак иттереп басып итте куйган идем. Фәтхи кычкырасың. Яңа хитыңдагы кызларды. Исем дәрәҗәсенә дирәк түбән әйтәбезме? Атказанган калдырыкмы? Мен Фердинандны миндә хәтерлим аны. Мин моннан 25 еллар элек студент вакыт иде әле театр училищесында укыган, как раз алар авылына килгән идем нәкъ менә ул вакытта. Онда миндә хәтерлим әле аны. Ничә ел элек? 25. 25-26 еллар элек. Чөнки быел безнең менә 25 ел булды театр училищесын бетергән. Искәндәр, менә мин җәмәгать бер әйтәм. 25 ел элек шушы телевидениедә пар канатлар дигән Birden bir topşırу Tatarcha түгел микән ул вакытта. Анда җомга көн кичкән бар иде. Birden bir түгел иде. Ул вакытта инде берничә тапшыру бар иде Татарча. Но шулар арасында шулай тамашачыларның күңелен җәлеп иткән һәм инде бик күп тиз арада популярлашкан пар канатлар дигән шушы тапшыруга артистларны чакырып, анда бәрәңгәр читәләр, бияләй тектирәләр, анда нәрсә генә кыландырмыйдыр. Татарча иде, бик милли тапшыру. Татарча иде, сез анда хатыныгыз белән алып барадыр идегез. Хатын белән Һәм җәмәгать шушы тапшыруга мин Зөлфия белән бергә кунакка килгәнем. Аның алып баручысы Искәндәр Сиражи иде. Бүген Аллага шөкер Искәндәр Сиражи миндә кунакта. Мин ул вакытта хәтерлисең микән? Юк. Җавид, хәтерлисең микән? Миндә рәхмәт. Минем әле монда фотолар бар. Мин ул вакыттагыдан 40 килога яшәрәк ул вакытта. 40 кило. 40 килога яшәрәк ул вакытта. Менә ул вакытта менә син дә әзрәк теге яшәрәк идең, бер 25 килога мөгаен. Миндә бер 40 килога яшәрәк вакыт иде. Минем фотолар бар. Мин сиңа кирәк булса, әле бирә дә алам. Ул фотолар миндә сакланган. Шушы студиядә ул, менә шушында төшкән фотолар ул нәкъ шунда. Мин дә шулай. Ураза булганга гына шушлай. Шулаймы ни? Аллага шөкер. Әйе, теге берәүдән сорыйлар икән бит. Диета тотасың балла. Ну, юк, менә калынаям, юанаям да юанаям. Ну, нинди генә диета дитеп карамадым, тотып карамадым. Ну, бер диета бар, бәрәңге, кишер, чөгендер, ашарга штулай. Юк,
Қозырға деп айтады. Рахмат. Сұраусыңа, Фердинанд, кәйіфлерін шек? Яқшы? Арша. Әйбәт. Арша кірді. Ауыл. Иска ашыт. Иска ашытта топқа түбінде отырған шақлар иске түшәме? Яшілік иске түшәме айт дүрсін? Әйе. Әйе. Барыймы шондай шақлар? Барыйы. Сен ол вақытта да жырлап, міне шышылай тип, жырлай тұрған еме. Ейса ол әдірек үсә түшке шерек кіне, бұл сенің талантың ашылды ма айтәл дүрсін? Yok, мен кішкенеден жырлап өстім. Не үшін дейсәгіз, сіз яқшы білесіз. Менің ауыл мәдениет йортында 40 елдан артық директор болып ішледі. Татарстанда атқазанған мәдениет қызметкері. Әлде исән сау ма? Аллаға шүкір. Мен аным біле кішкенеден үк сәхнеде өстім. Yügürüp çıktım uğramgala, aytır sözüm bulğanğa. Yügürüp çıktım uğramgala, aytır sözüm bulğanğa. Aytır sözüm aytalmadım, günellerim bulğanğa. Aytır sözüm aytalmadım, günellerim bulğanğa. Aklı kukli aklı gerşin ukuyalgan süresin. Aklı kukli aklı gerşin ukuyalgan süresin. Girden bilsem kiş göresin, gündüz nişik güzelsin. Girden bilsem kiş göresin, gündüz nişik güzelsin. Kopkan nişik bağar bala, kıyman büyük bararga. Kopkan nişik bağar bala, kıyman büyük bararga. İşte hayret ovalmasan şık deresen yabarga. İşte hayret ovalmasan şık deresen yabarga. Sandu aşka buday sipsem kile güvercinlerim. Sandu aşka buday sipsem kile güvercinlerim. Bik sağındım, bik sarvaydım, kile güresinlerim. Bik sağındım, bik sarvaydım, kile güresinlerim. Kile güresinlerim. Bik sağındım, bik sarvaydım, kile güresinlerim. Қарал Фердинанд. Мезек бар mı? Бар. Ялаған? Шулай суд бара екен. Судья сұрай бір хатындан. Сиңа ирең нинди мақсат беле соқты деп айтады. Теге хатын басқанда, ипташ судья, ол меңа бір ниди да мақсат беле соқмады, білесің кесе күрек беле соқты деп айтады. Бір 85 яшілік бабайны судит ителер екен де, судья әйткәшінде, ну, 10 ел отырға тұры келейінді, мен абитінде 85 яш нишлермін екен, ну, халыңнан келгенше отырысың енді бабай деп әйттірген шоны біле. Алла сақласын, сұқмағыз, хатын қызға суғарға ярамай. Аңа үф итіп күле, үргегіне керек. Үф итіп күле, солай бет. Үрмегер орындыққа отыртырға ярамыз. Зор деп рахмат, Фердинанд. Сандықтың ішінде бір әйбір бар. Бұл әйбір, құйрықлы. Құйрығынан тартқан сайын аны тұтып болмай. Ол, міне жамағат, керек шақта жуан ая, керек шақта бәлекейлене. Асыл яр. Құйрығы бар. Тартқан сайын тұтып болмай. Нәрсе екен ол? Ауыл тұрмышы білен бейлі. Әм енді біз бәлеке шақта аны жамағат күзеткеніміз бар олай біріні. Йомғақ. Міне бейс. Сөз жоқ. Yok mu? Yok mu? Йомғақ. Йомғақ. Ne үшін айтты? Аны мәшілер де ярата деп келе айтасым қалды. Жынанда. Йомғақ жамағат. Аны құйрығы бар. Тұтып тұрмай. Асыл яр. Кәмит Жәуиттен. Мәне жүзі сірлі сандық ішінде білген әйбіріні
нәрсе икән әйткән кешегә бүләгебез бар. Ул да булса, менә шушы кәмитчик, җавитчик, батырга шоколад, кәнфит. Рәхмәт. Бунда йомгак кичерәк булды ахрысы, шоколадын дөрлеге. Мондый шоколад. Бу искиткеч тәмледер инде. Мин моны карап кына тормын инде. Кая. Хатırlыйсызмы? Әле моны урый торган нәрсә бар? Оршык бар. Аны инде җәмәгать әйләндереп җибәрүләре, дөнья тәгәрмәче булган инде җәмәгать. Менә карап утырып, аның хәтта шундый мусталык булган әниләрдә, дәваниләрдә, Аның әле бармаклар булай итеп кенә җирне булай итеп кенә төшереп торганнары, һәм инде шушыңардан җылы башлар, биялеләр бәйләп безгә кидереп торганнары, һәм инде бу бүләк кенә түгел, тагын бер бүләгем бар. Асылдан сиңа бүген шушы әйберне, шушы серле әйберне әйткән, исемен әйткән кешегә бездән тагын бер бүләк, ул җаза. Шигырь яратасыңмы? Яратам. Әйдә, менә булсын әле шундый бер-ике куплетме, бер куплетме, чөнки аның тәртибе шушы сандык үстенә басып аны сөйләргә кирәк. Сандык өстенә басып. Шулай? Мин булай да. Син булай да. Тагын да соң булды булам. Аллага шөкер, хәзер сиңа басып ана тегендә лампочка барабыз. Асылдар, шигырь? Эх, шигырь. Шигырьләрнең матурлары бик күп инде ул. Әйдә, үзең җаның теләгәнде. И туган тел. Әйдә, бу, моннан да матур шигырь юк. И туган тел, и матур тел, әткәм, әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Иң элек бу тел белән әнкәм бишектә киләгән. Аннары төннәр буе әбекәм хикәят сөйләгән. И туган тел, һәр вакытта ярдәмең белән синең. Кичкенәдән аңлашылган шатлыгым, кайгым минем. И туган тел, синдә булган иң элек кылган догам. Ярлы кагыл дип үзем һәм әткәм, әнкәмне хыдам. Ой, сагын. Биккә менгән син икән, безнең сыер көтүдән качмады микән, кара әле. Әле кукурузга суына кирип киткән. Таң качканмы? Җавит абыйның иң яраткан уен кылалар.
Elmer Yamalov. Elmer, kelген сайын шатландырасың ими. Нендегіне ойын құралларында ойнамайсың. Телефонда ойнай білесің ме? Ойнайым, өзімдікі бет ол. Ойнап көрсет әлі? Шоқ қаттырасың сен. Батарекс отырған. Яра, өзіңдікі отырмаға шайнат. Elmer Yamalov. Сұрау менен, табышмақ, әйінді жауапны сіз айтасыз. Біріншісі, бірсі бір айлық, бірсі сақлап тұтсаң ғұмірлік. Нәрсе тұрында ойладың? Тахирда бар олай бір. Неужели Тахир бай? Искендер, бірсі бір айлық, бірсі сақлап тұтсаң ғұмірлік. Ол байлық бір айлық, ярылық ғұмірлік деген әйтім бар татар халқында. Ақыллы кішіден ақыллы фикір шыға енді жамағат. Алқышлар İskender Sirajиға. İskender, сен байман? Алай yok бай деп әйтмәс едім. Сен ярыда түгіл? Сенің бүтін байлығың 5 бала. Халал жефетің, ғайләң, яратқан үшін. Шынларда жамағат, мен енді бірінші қапқаты білен шақырғанда әйттім, өткен тілі. Журналистлардан бірсі, бик көп журналистлар әйтірге қорыққан нәрселерді бұл жігіт яза, бұл жігіт әйте. Сен аның үшін бик көп ілеккендір, еме? Әйт әлі, дүрсін әйт. Түрлі шақлар бұлайды. Білді ма? Әгер де зорланып берім екен, қорайлы мұның өзіне дәлеге екен деп ойлай шақлар бет, әйме? Шоңа көре, жоқ, ләкмемен ғамен бүтінсінде жеңем. Шулай дейі өдіресіректір. Журналистлар шулай бұлырға тиеш. Рокировка. Осыларға қарап мойнарды. Қазір бұл яқтан қарыз келе. Екінші табышмақ. Табиғатны, басу қырларыны көз алдына кетіреміз. Урман білен тау арасында нәрсе бар? Білен. Жоқ ма? Нәрсе бар? Нәрсе бар? Мен білем деп алғаным. Білем дей. Білем дейкен. Урман білен тау арасында білен сөзі бар жамағат. Асыл ярға алқышлар. Табышмақ яратуын юққағына түгіл екен. Әлі өзіңді атаған бір табышмақ бар ма, ек ма? Жоқ, жоқ. Жоқ ма? Жоқ, сізді күнгіне таңлайық. Әлі сен сөйлешесің, қойсы бір артисткалар бұлай айтып отыра. Сөйлешмейді, Аллаға шүкір. Әйде бұл тапшыра ұз қатырын тұрна сөйлеп отырмайын, Жәвет абай. Менің қатын келген ек бейт әлі? Шаймын. Шақырмайлар бейт. 3 дейсәң 2 бола, 2 дейсәң 3 бола. Нәрсе, Тахир? Ауыз сәлемді ме? Асыл яр? Хәріфлер. 3 дейсәң. 3 де 2 хәріф, 2 де 3 хәріф. Ей, хәріфлер, ей. Ақыллық шақылық. Үміт етемін де дұрыс болғандыр дейі. Бұл жауап? Google ішіне, Google. Менің де сеңа бір табышмағым бар. Наполеон қойсы соғышта өлген? Наполеон соғышында? Наполеон соғышында, аның соғыштары көп болған бейт. Вовкадан сұрағаннар әйткен соңғы соғышта өлген деген, анладыңыз ма? Соның дұрысы шулай. Шулай. Тағын білесің нәрсе? Бейсізлік турында декларацияға имзаны қоя қоялар. Қоя қойғанда. Ей, ақыллы бұл шухатлы. Тағын бірін айт болса, мен айтам, сен ендешме? Жұмырқаны бетонға атқанда уатылмасын үшін нәрсешлерге керек. Сытып салырға керек. Тілесен нешік бетон бәрі бір уатылмıyor. Бетон бар бір нешікте уатылмай. Жәвет абай, мен сірім білем. Қарар, Ғамил, шынында исімің, мен жауапны юрегіне білмегенім, нұр шешіп күле башлады. Ғалим нұр деп қайсым қошмағандар, елмая, шатлана. Білем мен, юрегіне айтты. Білмемішке салышты. Мен сенің білгеніңді білейді. Жоқ, мен сенің білгеніңді білейді. Ғамил нұр! Жәвет абай, мен бұл
Kavuşmakların koydan olganın bildim. Sirayzi şu gazetinden. Şolaydır eli. Kura şoğuldur. Sana bir taşık kalıyor. Gezit gelip çıktı mı neydi o? Mana bir jamaat. Şuna göre aytam sirri var. Min bilmegen nerse yok. Ali bu yoңalık. Şuna göre Gezit gelip çıkmagan. Әлі тағын бір табышмағым бар. Ayt. 8 түн бойы йоқламайшын ішігістен қалырға. Düz yuqlarga. Ey ақылlı сен асыл яр. Күн йоқларға, күнде йоқларға керек. Layışqa o gazet irterek barıp çıkken. Layış yakında. Лайыштан нәрге жетінде шыққан енді міне. Yok yok. Hazır kübrek Хатын кызны акылдан шаштырыр үшін нишләргә кирәк? Міне мысы сенен тема енді жан. Тек акыллы булып отырасыз. Белмәдеңме? Хатын кызга күп итеп акча бирергә һәм бүтән кибетләрне бикләргә. Alma birili, alma şeşe götürülü. Başkalarına yüzde salmışsın, güvenden birini. Hey! Alma ağaçları, sayri sandı başları. Sayri, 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 sayri sandıra başladı. Kitem deysin, gitsen mini alıp git. Ya bulmasa salkın derya sularına salıp git. Hey! Alma ağaçları, sayri sandı başları. Sayri, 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 sayri sandıra başladı. Alma bakşasına kirip alma aşıysın kile. Sin ağaçı min çeşeği bulup yaşıysın kile. Alma ağaçları, sayri sandı başları. Sayri, sayri, sayri. Alma bakşasın şabığı, zutkin bulsa şalgığız. Su üstünde dolkın indi bizning şunday şağımız. Oğa gıydilge sal kilgen, şığar jeri var miken? Ufada yok, Kazanda yok, sizden kemik var kilgen. Alma ağaçları, sayri sandı başları. Sayri, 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 sayri sandıra başladı. Benim plan otelde aşılanmağız. Ben çıkışlar onunda zıla oturmam indi. Ennekile avtomobil diyegenlerim inşallah. Matur matur kızlar bilen kirsen iyiydi inşallah. Alma ağaçları, sayri sandı başları. Sayri, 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 sayri sandıra başladı. Benim kadın sarmış. Sanasan sanamasan da garmun tele unike. Uylasan uylamasan da yaşın ömür kelibike. Uylasan uylamasan da garmışa bugün seneke. Sarı matur, sarı matur, sarı matur saylasan. Elle koylardan tanırmın kuşlar bulup sayrasan. Alma ağaçları, sayri sandı başları. Sayri, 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 sayri sandıra başladı. Serbiye'nin sarığı jidi beren gitirgen. Serbiye bir şatlığından birsin topa vurturgen. Шығасың да сүйелерсің клуб ишіклеріне, үрмә күшлер ұялаған бұрын тишіклеріңе. Өзімнің бұрын айттым. Ойна достың гармоныңны сен матур ойнатасың. Ойнатасың, елатасың, яш күнгел еуатасың. Алма ağaçları, sayри sandı başları. Sayri, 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 sayri sandıra başladı. Ateş bingen kitege, kikeriku giterge. Ateşlerge yazı kilgen armiyaga giterge. Ateş eytemin var mindi, tavuğ eytemin kal mindi. Ateş gitse armiyag, bir kukayla sal mindi. Sayri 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 sandıra başladı. Eyde dostlar jırlıyıq əli, barımız birgə şaqda. Uzaqlamay taralırmız türlü yaqda. Alma ağaçları, sayri sandı başları. Sayri, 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 sayri sandı
Аузың қызыл, битің қызыл помидорны ашадың. Битке иннік сұрттың бейі бізні көрмей башлады. Алма ағаштары Алма булса, берәү булсын, берсini бишкә бүләрлек. Дуслар булса, шундый булсын, сездәге өчен үләрлек. Алма ағаштары Сайрый сандугачлар, сайрый, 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 Алай итеш булмасын, бұлай итеш булмасын. Бында булган, мында қалсын, ғайып итеш булмасын. сағындыра башлады. Алма ағаштары сайрый сағындыра башлады. Қолымдағы балдағының исімнері Ғайнулла. Салават жыр театр студиясына әшәген кіші. Вообще Байболла. Анда эшләп бай булганчы карталаша тай була. Ямалы. Қолыңдағы балдағыңның исемнәре Люция. Кіші ярын тикшерергә син түгел милиция. О, полиция хәзер, полиция. Полиция. Рахмат. Егетләр, кызлар, зур итеп рәхмәт. Бу такмакларны шиге жоқ. Шуңа күрә мондай җиңүче без барыбыз да җиңүче дуслык җиңде. Tahir kırına kilgeç iyi mi? Tahir kırına kilgeç iske çıkıp gitti. Tahir, sen özüngni sahnede çıkışını parodiyalar bilen başlagadın. Mene bugün kilip, eğer de bir artistka parodi kursetmesen, bu şunanda kızık bulmaz. Şuna göre, eğer bir artistka X-promptu buna. Tizine, oturgan kilişte yarı şayarıp bunu alayım. Elfis kıyafına kilsin. Koystan aliste. Әрәттігі бая ойнадың мұ тәжірсіна. Салават бұлырға құрқа. Бір тағын күзіләді жікті, бір тағын яфрақ қиыла. Salkın kızının sarı tersi, boyalı kız utar başka. Kilsin uzun kıl, yarattım şunu ben. Kilsin uzun kıl, ele gassan güzel. Kilsin uzun kıl, Kilsin uzun kıl, ele gassan güzel. Tamam. Bana böyle gele kıtılar mısın? Rizde şerefi be. Ey, bir tutturup qaradın. Bir tutturup qaradın. Tutturib qaradim. Ayy shu ertaladi nazarım. Senin kudilerine qarıyman yerek sağışılanda. Seyum ayağı bulurken ömrüm ağışında. Bir tutturup qaradın, irkelerin nazıladın. Güzel nurların alıp geldim men seyun nazıların. Bir tutturup qaradın, irkelerin nazıladın. Güzel nurların alıp geldim men seyun nazıların. Karabes, aferin. Tahir Gayrıldin.
жырдағыша жырлап яшайық, рахат яшайық. Қура жиләкләре дә булсын, жир жиләкләре дә булсын, қайын жиләкләре дә булсын, һәм инде дуслар да янәштә дә булсын. Хөрмәтле дуслар, бүгенге Камил Җавит тамам. Киләсе тапшыруларга тиклем сау булыгыз, хушыгыз. Сезне яратабыз.